9 сентябрьдә Камал театры Зәңгәр шәл спектакле белән үзенең 117-нче сезонын ача. Яңа сезонда тамашачыларны 5 премьера, оркестр концертлары, интерактив экскурсиялар, конкурс, юбилейлар, фестивальләр көтә. Яңа сезон ачылу уңаеннан Татар информ мәгълүмат үзәгендә матбугат очрашуы узды. Яңа сезонның беренче премьерасы кече сәхнәдә «Көл» спектакле октябрь айында күрсәтелә. Спектакльнең режиссеры һәм инсценировка авторы Айдар Жаппаров. Спектакльдә бары 2 артист уйный. Тулы исеме Көлке академиясы, Академия смеха дип атала. Без шул көл сүзен ике төрле әйтеп була бит инде. Көл смейся да, көл пепел. Без шул көл пепелга тукталдык. Гомумән анда бик катлаулы теманы күтәрәбез. Һәм инде мин шул Гаяз Исхакыдан ерак китә алмыйм кебек. Гомумән 20-нче гасыр шәхесләребез ничек цензура үткәннәрен турында уйлап. Шулай ук беренче тапкыр Әмирхан Еники повесты буенча Рәшә спектакльнең премьерасы планлаштырыла. Булганчык еллар «Мөхәҗирләр» спектакле күптән көтелгән премьера. Махмуд Галәүнең «Мөхәҗирләр» һәм булганчык елларның әсәре буенча дәвамын әзерлибез тулысынча. Аның форматы да минемчә яңалык, шаккатырлык булмаса да яңалык. 2 тәнәфес белән эшлибез. Ул 3 кисәктән торачак. Чөнки чыннан да бу бик зур роман. Мин аны роман-эпопея дип әйтер идем. Аның премьерасы Марсей Хаким Сәлимҗановның туган көнендә гадәттәгечә була. Ул ноябрь аенда була. 117-нче сезонда Россиянең һәм Татарстанның халык артистлары юбилейларын билгеләп үтәргә җыена. Бу сезонда безнең беренче чыгарылыш 2 кешенең юбилейлары узды. Ул Радик Бариев белән Илтизар Мөхәммәтгалиевның. Менә бу юлы инде аларның бер курс. Бу юлы инде менә Миләүшә Шәйхетдинова, Минвәли Габдуллин, Фәни Җиһаншин. Менә аларга да инде һәр 50 яшь тулды. Пушкин картасы даган бик актив эшли. Татарстанда без әйтик шул ук вакытта лидерлар даган бу Пушкин картасы белән кулланучыларга безнең һәрбер спектакльдә без һәрбер чарабыз театрда үтәме, ул Шәрык клубында үтәме, алар барысы да аккредитация алган. Ата-аналарга бигрәк тә менә мин игътибар итәр идем, балаларына 14 яшь тулганнарга, паспорт алганнарга Пушкин картасын ясасыннар иде. Яңа сезон гастрольләргә дә бай булачак дип ышандыра камаллылар. Ләйлә Зайнуллина, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары.